Исәнмесез? Кызым тугач, беренче тапкыр шигырь язарга уйладым. Бу сүзләрне кадерле әниемә Габдуллина Рәмилә Зәкәрия кызына багышлыйм. Әнием һәм дөньядагы барлык әниләр бәхетле һәм сәламәт булсыннар иде. Йөрәгем тибә башлаганнан бирле тоям әнием җылыңны, бар уйларың безнең хакта, бирергә әзер җаныңны. Айлар буе йөрәгең астында йөрттең мине назлы уйлар белән, вакыты җиткәч беренче тавыш бирүемне көтеп алдың җаның тәнең белән. Әни, җылы тәнеңә сыенып, бу дөньяны таный башладым, җан җылысын, сөтең исен сизеп, әйләнгәндер минем башларым. Хәтерлимен, атлап китүемне күргәч, күзеңә яшь тулды мөлдерәп, бары шатлык, сөенечләр генә булсын тормыш юлында терәк. Сүзләр җитмәс күрсәтергә синең тырышлыгыңны, безгә багышлагансың әнкәй үзеңнең тормышыңны. Ана күңле балада, бала күңле далада, үзем әни булгач аңладым, безнең өчен борчылып, йокысыз төннәр аша бәхетебез турында уйладың. Рәхмәт сиңа, барысы өчен, безне үстергән фәрештә икәнсең, зур хәрефтән ана исемен йөртергә лаеклы булган әниебез син.